Сәлем, қадірлі тамашашыларыбыз. Бүгін шимбе һәм янәдән эфирда йолдызлык мизгилләре тапшыруы. Бүгін шимбе, әйіртәге бүтін Рәсәй ил саклаучы ир-егетләребезгә багышланган бәйрәмне билгеләп үтә. Һәм безнең тапшыруыбызда ир-егетләребезгә аерым бүләк булып, ике шибәр, матур һәм иң мөһиме сәләтле кунак кызны тәкъдим итә. Әйдәгез, дуслар, бергәләп тапшыруыбызны башлап җибәрик һәм кунак кызларыбыз белән якынрак танышыйк. Александра Бушуева, Алена Ахметова бүген бездә кунакта. Сәлем, кызлар! Сәлем, дуслар! Кызлар, әйдәгез әле үзегезне тамашачылар белән якынрак таныштырыгыз әле. Менә Созвездие йолдызлык фестиваленә сез ничек килеп кирдегез? Ничек җырлый башладыгыз? Һәм инде иҗат юлыгыз ничек сезне зур сәхнәгә алып килде? Ешінан да біз йылдышықлар, һәм біз мұның білән бей ғырурланабыз. Бірінші шығышыбыз 2005 елда иде. Біз дуэт буларак шығыш ясадық, һәм біз инглиз тілінде жыр башкардык. Ул Tell Him дип аталайды, һәм иң кадерле мизгил булып шул истә калды. Біз Созвездие йолдызлыкның район этабында катнаштык. Ул Мәскәү районында узайды. Безне Дмитрий Александрович Туманов ишетте. Һәм безнең өчен бер дә көтелмәгән хәл, икенче көнгә ул безне Казанның иң зур концерт бинасына пирамидага чакырды. Ул бина яңа гына ачылган иде әле, һәм безнең өчен ул чакыру гомер бәйрәмедәй булды дип әйтергә була. Һәм без, яшь кызлар, 2 генә ай дәвамында дуэт буларак җырлаучылар, безне инде шундый зур сәхнәгә чакыралар. Без бик дулкынландык. Ләкин уйлавыбызча Дмитрий Александровичның безгә булган ышанычын без аклый алдык, чөнки инде күпме ел дәвамында без йолдызлыкта һаман җырлыйбыз. Дуэт буларак та, алга таба трио, квартет булып та, бик күп ел дәвамында йолдызлыкта яшибез, иҗат итәбез. Һәм без Созвездиедә дуэт булып берничә ел гына катнашсак та, безнең уйлавыбызча без онытылмаслык тәэсир калдырдык. Чөнки күп кеше безне нәкъ шул елларда башкарган җырлардан таныйлар. My time to Europe better, but you on the place. But all my thoughts go hiding. All right, down the gloves, where I find it. Underneath your gloves, there's an endless story. There's a man I chose. There's my territory.
Кызлар, ә сезнең дуэтыгызның исеме бармы һәм әлбәттә җитәкче буларак кем алып барды сезне сәхнәгә? Күп еллар давамында без версия дуэты. Алга таба без триога да әйләндек. Бу төркем исемен безгә җитәкчебез бүләк итте Юлия Виктор кызы Дычик. Ул безнең вокал буенча педагогыбыз. Ул бездән. Девчонок ничего не понимает. Әле берни дә булдыра алмый, аңламаган кызлардан профессиональ вокалистлар үстерде. Һәм шуның өчен аңа зур рәхмәт. Төркем исемен ул кинәт кенә уйлап тапты. Без беренче тапкыр конкурска бардык һәм тиз рәвештә дуэтка исем бирергә кирәк иде. Башыма беренче булып килгәннәрдән версия исеме булды. Ярый, шулай булсын диде. Бу 2005 ел иде һәм күз алдына китереп карагыз, күпме ел инде без версия дуэты. Ә минем исемдә без бер тапкыр сәхнәгә Аллегра исеме астында чыктык. Бу нәкъ безне Дмитрий Александрович пирамидага чакырган ел иде. Оештыручылар, без бит сезне исемсез чыгара алмыйбыз. Ничек дип атарга сезне? Ә безнең дуэтыбызның исеме юк иде. Һәм без тиз уйлый башладык. Һәм кинәт без Аллегра дип кычкырдык. Яхшы, шулай булсын, сәхнәгә чыгабыз. Ләкин ул дуэт өчен авыррак исем иде. Һәм бу хәл бер тапкыр гына булды. Шулай да без аны гомер буена истә калдырдык. Әлбәттә, дуслар, һәрбер кешенең тормышында аерым бер истә кала торган мизгеле бар. Һәм иҗат юлында да артистларның шундый мизгелләре була. Әйдәгез әле кызларның да шундый мизгелләре турында белешик. Бәлкем аларның исләрендә дә, аларның хәтерләрендә дә шул мизгелләр аерым урын алып торадыр. Кызлар, сорауым шундый. Сезнең тормышыгызда аерым эз калдырган чыгышыгыз бар идеме? Әлбәттә, созвездие йолдызлык барышында. Исегезгә төшерә аласызмы? Бу созвездие йолдызлык фестиваленең гала концертында иде. Дөрес булса 2005 ел. Без үзебезнең иң легендар җырыбызны башкара идек. Минемчә, ул чыннан да легенда иде. Шулай бит? Әйе, күп кеше һаман да аны истә тота. Ул Лайен җыры иде. Ромео и Джульетта операсыннан француз телендә. Һәм менә син сәхнәдә басып торасың. Допиваешь последнюю ноту. Соңгы нотаны җырлап бетерәсең, микрофонны төшерәсең һәм залда тынлык. Тихо и Барсы көтә. Алга таба нәрсә булыр микән дип. вот это вот Һәм менә шул 5 секундлык тынлыкта тишины. син ләззәт аласың. Да. Dieu qui voit tout, regardez-nous, regardez-vous dans nos maisons coule un poison qui a un nom, la haine, la haine. Comment se prendre vos âmes, la haine, qui vous fait juge, vous condamne, la haine, j'elle va brûler dans vos yeux, la haine, qui fait de vous d'un malheur, je hais la haine. Voulez-vous, je n'ai pour vous que du dégoût. Pourquoi faut-il que dans cette nuit qui a un nom, la haine, un nom de père, un nom de fils, la haine, qui fait de nouveaux complices, la haine, c'est le courage de mon coulage, la haine, la sœur de l'amour mais qu'on cache, c'est une mélodie pour toutes ces nuits, à vous entendre sans comprendre, vous en oubliez pas le plaisir.
как раз вот на Нәқ созвездие йылдызлы гала концертында Space төркеме солисты Дидье Муруани шақырылған еді. Ул безнең ул номерны күрде, ишетте һәм аңа бик ошады. Шуннан соң ул безне үзенең концертына Татнефть аренаға шақырды. Без VIP ложада утырдык һәм Дидье Мурани миңа Space төркеменең тауышы булырга тәкъдим итте һәм аның белән Франциягә китергә. Ул вакытта миңа 15 яшь иде. Минем белән нәрсә булганын мин бик аңлап та бетерми идем. Кем ул Дидье Мурани һәм ни өчен мин аның белән Франциягә китергә тиеш. Мин хәзер мин каршы килмәс идем, дөрес. There comes a time when we need something cold, when the world must come together as one. There are people dying. Time to lend a hand to life, the greatest gift for all. We can go on, pretending day by day. That's someone, somehow will soon make it change. We have all a part of God's great big family. As a truth, you know it's all we need. We are the world, we are the children, we are the world to make a brighter day. So let's stop giving. There's our choice we're making. We're saving our lives. It's true, we'll make a brighter day, just you and me. Well said in your heart, so they know that someone cares. Every life will be stronger and free. As you show us, but don't in love our brain. As a truth, you know always all we need. We are the world, we are the children, we are the world to make a better day. So let's stop giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. When you're down and out, but seems no hope at all. But if you just believe, now you can fall. Well, sit in your heart, and an only call. When we stand together as one, Stand together as one. we are the world, We are the world. we are the children. The children. We are the world to make a better day. So let's stop giving. Stop giving. There's a choice we're making. We're setting all our lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. Кызлар, менә сез сөйлисез, ә мин һаман ышанып бетә алмыйм. Шуннан да менә шиметеп алдым. Сез монда, сез легендалар дип әйтсәк тә була шулаймы? Һәм инде менә 15 яшь иде сезгә шул мизгелдә. Тормышыгыз алга таба ничек үзгәрдеме? Нинди тормыш юлы буенча киттегез сез? Нинди белем алдыгыз? Шуның турында сөйләп бирегез әле. Мы очень хотели поступить. Без Биг Геттиска укырга керергә теләйдек. Һәм без кирдек. Уңыш безгә елмайды. Очень повезло, потому что это один. Бу Россиянең иң танылган, иң яхшы театраль югары уку йортларының берсе. Әлбәттә, республикабыз ярдәме белән, безнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов булышлыгы белән без шул белем йортына укырга кердек. Это было очень Һәм бик кызык хәл иде бу. Бер заман без пирамидада чыгыш ясый идек, чыгыш ясадык. Безнең белән укудан тыш эшләр үзәге җитәкчесе Максим Геннадий улы Скалозубов та бар иде. Һәм без там был тоже президент белән очраштык. Миханов.
Рөстәм Нургалиевич бездән сорый. Галич спрашивает. Кызлар, Чем вам иҗатыгызда нәрсә белән булыша алам? Мы, естественно, Без югалып калдык әлбәттә. Дулкынлана башладык. волновались, но Максим Геннадьевич Максим Геннадьевич Скалозубов вакытны туры китереп, и сказал, что кызлар ГИТИСка укырга керәләр. Аларга финанс рәвештә ярдәм күрсәтә алмасыз микән дип әйтте. Планета вертится, круглая, круглая, летит планета вдаль, сквозь суматоху дней. Нелегко, нелегко полюбить на ней. Светит январская вьюга, а ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. В любви еще одна задача сложная. Найдешь, а вдруг она ложная, ложная. Найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко, нелегко разобраться в ней. Светит январская вьюга, а ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А где-то есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней легко, легко, нелегко, легко повстречаться с ней. Демек, сіз оқуны тәмамлагач ГИТИСка укырга кирдегез. Шунда белем алдыгыз. ГИТИСта алган белем сезгә ярдәм иттеме тормышта? Миңа ГИТИС бик күп нәрсә бирде. Сәхнәгә чыккан очракта да син җырларны яхшырак аңлыйсың. Тамашачыларга җыр мәгънәсен дөрес итеп җиткерә аласың. Нәрсә әйтергә теләгәнеңне тамашачы һәрвакыт аңлый. помимо того, что это Бу иң яхшы театраль уку йортларының берсе булуыннан тыш, бу бик яхшы гомуми белем бирү чыганагы. Россия тарихы, эстрада тарихы, безнең андагы укытучылар, мин һаман да алар белән сокланам. Алар арасында эстрада тарихы буенча энциклопедиялар төзүчеләр. Уку вакытында без бик күп укыдык, күп фильмнар карадык. Без актер уйнавы турында бәхәсләштек. для меня это такое. Минем өчен бу людей по-другому менә мин кешеләрне бүтәнчә күрә башладым. Тормышны бүтәнчә тоя башладым. ГИТИСта 4 ел ул бик катлаулы сынау иде. 17 яшьлек кыз балага Мәскәүгә китү чынлап та бик авыр, эмоциональ рәвештә. Ләкин мине бу күпкә көчлерәк итте. Акыллырак. Бәлки чыннан да Саша дөрес әйтә. Хәзер без бүтәнләй җырлыйбыз, бүтәнләй җырларның эчтәлеген аңлыйбыз һәм үз иҗатыбызны икенче яктан күрәбез. Шундый килер бәхет безгә булып китәр өстебездән, ышаныч
Дуслар, менә сез бергә җырлый башладыгыз. Бергә сәхнәгә чыктыгыз. Әлбәттә, бергә белем алдыгыз һәм бүгенге көндә дә бергә җырлыйсыз. Бер-бергездән армадыгызмы сез? Дуслык дигән хатын-кызлар арасында булган дуслык хисе бармы сездә? Нәрсә әйтә аласыз шуның турында? Наверное, Дөрес булса, без 15 лет. 15 ел дус булып яшибез. Наша дружба Дуслыгыбыз әлбәттә безнең иҗатыбыздан, дуэттан башланды. Әлбәттә, бүтән төрле коллективларда шикелле дә без ачуланышабыз да, сугышмыйбыз. ну, естественно, Тик шулай да без ике төрле кеше. Һәрберебезнең үз фикерләре, теләкләре һәм кайбер очракта алар туры килмәскә мөмкин. Без аның белән ачуланышсак, Юлия Викторовна да безнең җитәкчебез, сез төзүмисез, сезнең тавышларыгыз бергә яңгырамый дип әйтә. Менә дуслар, бер кайчан да дуэт буларак эшләгәндә ызгышмагыз. Аны җитәкче дә, аны тамашачылар да сизә. Среди ярких огней на берегу жизни крутится карусель. По влюбленным глазам тебя найду, я найду тебя, поверь. Хочешь, я буду всегда с тобой. Хочешь, даже стану твоей судьбой. Мне так просто сказать люблю. Знаю, что сегодня мы будем вместе. Там розовый туман, синий океан, нас двоих уносит ночь. Там я твой талисман, и любви обман, все печали наши гонит прочь. Заигралась опять с волной волна, исчезает мой легкий след. Хорошо, что за мной следит луна, мне поможет ее свет. Хочешь, я буду всегда с тобой. Хочешь, даже стану твоей судьбой. Мне так просто сказать люблю. Знаю, что сегодня мы будем вместе. Там розовый туман, синий океан, нас двоих уносит ночь. Там я твой талисман, и любви обман, все печали наши гонит прочь. Розовый туман, синий океан, нас двоих уносит ночь. Там я твой талисман, и любви обман, все печали наши гонит прочь. Розовый туман, синий океан, нас двоих уносит ночь. Там я твой талисман, и любви обман, все печали наши гонит прочь. Розовый туман. Поздравляю вас с праздником, дорогие! Там розовый туман, синий океан, нас двоих уносит ночь. Там я твой талисман, и любви обман, все печали наши гонит прочь. Һәм инде хөрмәтле Алена, Александра, бәйрәм алдыннан ир егетләребезгә нәрсә теләр идегез сез? Нинди теләкләр юлар идегез?
Я хочу поздравить. Минем ир егетләребезне ватанны саклаучылар көне белән котлыйсым килә. Гел янәшә булганыгыз өчен, безнең терәгебез булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Безне саклаганыгыз, яратканыгыз өчен дә рәхмәт. Һәм без сезгә өметле булып калабыз. Безне ныграк яратыгыз, күбрәк кулга күтәреп йөртегез һәм озакламый 8 март икәнен онытмагыз. Бәлки кызлар ир егетләребезгә дә иҗади бүләгегез дә бардыр. Берничә ел җырлап күрсәтмәссез микән? Будут наши свидания сладкие, будет весел родительский дом. Вы солдаты, мы ваши солдатки, вы служите, мы вас подождем, подождем. Әфәрин кызлар, бик зур рәхмәт. Менә шушындай назлы, искиткеч шибәр һәм матур кызлар сезне ир егетләребез киләчәк бәйрәм белән кутладылар. Без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.